Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган, Мәгъбуд бил-хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребезгә чыккан һәм сәнәребез булса иде. Рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә, Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи аләйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барча муэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барча муэмин вә мөселман кардәшләремә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән муэмин-мөселман кардәшләремә, Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Корбан бәйрәмнәре үтеп китте. Бу җирлектә калган кешеләребез корбаннар чалдык. Шулай ук хаҗиләребез хаҗларның, биек булган хаҗларның фарызларын үтәп, бүгенге көннәрдә үзебезнең җөмһүрияткә кайта башладылар. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрберебезнең ошбу Зөлхиҗҗә кылган, биек булган Зөлхиҗҗә айларының кылган барча изгелекләрне Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын иде. Кардәшләребезнең кылган хаҗ сәфәрләрен Аллаһ Тәгалә шулай ук кабул итсә иде. Шулай ук Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең аятларын ошбу көннәрдә сезгә бераз гыйлем турында әйтеп китергә теләгән идем. Фәрештәләр сүрәсенең 28 нче аятында Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Иннәмә яхшаллаһа минәл гыйбадиһи әл-уламә. Аллаһтан Аның хөкемнәрен, хөкемләрен белгән галим кешеләр куркырлар. Дөреслектә, гыйлемгә омтылу гомер-гомергә безнең халыкка хас сыйфат булган. Әмма соңгы вакытта гыйлем алу белем диплом, диплом алу белән инде бутый башладылар һәм нәтиҗәдә дипломлы кеше күп, ә белемле кешеләр бик аз. Һәркем үзең баласын югары белемле дәрәҗәле дипломга ия булуын тели. Әмма диплом алу гына белемгә ия булу түгел. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Зумара, Зумар сүрәсендә тугызынчы аятында болай дип әйтә, Куль һәл ястәви лләзина я'ләмуна вәлләзина ла я'ләмун. Әйт, белүчеләр белән белмәүчеләр бертигез булырлармы? Аллаһ Тәгалә Бүлүчеләрне югары дәрәҗәгә күтәрә һәм бу аятьтә дә сүз дипломга ия булганнар турында түгел, бәлки белемгә ия булучылар турында бара. Нәрсәдә соң җәмәгать аерма? Бу аятларда Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә күбрәк дини гыйлем турында әйтә. Аллаһ Тәгаләне белү, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген тану, Пигамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәтен иярү, аның хәдисләрен белү һәм ошбу гамәл-гыйбадәтләр белән яшәү. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Фәгъләм әннәһү лә илаһә илляллаһ. Бел, дөреслектә Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы зат юктыр. Һәм бу аятлар безгә, мөэмин мөселман кардәшләребезгә бер өтер булырга тиеш, без инде ошбу сүзләрне ишетеп, тизрәк-тизрәк гыйлемне эстәргә тырышырга тырышырга тиешбез. Белем алу, белем белән генә гамәл кылу һәр кешенең бурычы, әмма һәр нәрсәне, әлбәттә, белеп бетерү мөмкин түгел. Шуңа күрә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Нәхел сүрәсенең 43 нче аятында болай дип әйтә, Фәсьәлү әһләз зикри ин кунтум лә тәгъләмун. Белмәгән һәр нәрсәгезне белгән кешеләрдән, ягъни инде галимнәрдән сорагыз, дип әйткән Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Һәм инде беренче сентябрьләр килгәч, безнең балаларыбыз уку йортларына юнәлә, гыйлем алыр өчен, һәм инде, әлбәттә, гыйлемне алган вакытта алар алдында белүче кешеләр дәрес бирә һәм инде белүче кешеләр аларга гыйлем бирә. Шулай ук инде безгә дә, мөселман кардәшләребезгә дә беренче сентябрьләрдән алып һәр мәчеттә башлана мәдрәсәләр, һәрбер мәчеттә башлана Дәресләр һәрбер мәчеттә башлана, ниндидер уку түгәрәкләре һәм инде без шул җирләргә, шул мәчетләргә барып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен менә бу гыйлемне эстәргә тырышырга тиешбез. Кызганычка, мөселманнар намаз укырга өйрәнәләр, уразаның кагыйдәләрен өйрәнәләр, Тәһарәт, башка кыска булган сабакларны, сүрәләрне өйрәнәләр дә, шуның белән гыйлем алу дәрәҗәләре шул җирдә тукталып тора. Һәм бу, әлбәттә, яхшы күрсәтмә түгел, чөнки без үзебезнең динләребезне өйрәнергә тиешбез. Кагыйдәләрнең, дин кагыйдәләре алар бик күп. Һәм инде без үзебезнең гыйлем дәрәҗәләрен шулай ук елдан-ел арттырырга тырышырга тиешбез. Намаз уку белү ул бик яхшы, тәһарәт белү ул бик яхшы, ләкин безнең тормышыбызда башка ниндидер хәлләр, башка мәсьәләләр дә була ала һәм без, гади булса да, гади яктан булса да, җиңел генә итеп ошбу мәсьәләләрне шулай ук чишергә дә безнең гыйлемебез булырга тиеш. Ә гыйлем алган кешеләр, әлбәттә, ошбу гыйлемләрне кулланырга тиешбез, чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Сыер сүрәсенең 44 нче аятында гыйлем ияләренә әйтеп, кисәтеп әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Әтәэмурунан-наса бил-бирри вә тәнсәүнә әнфусәкум вә әнтум тәтлунал китаб, әфәлә тәгъкилун. Сез кешеләрне яхшылыкка өндисез. Имамлар, галимләр, мөфтиләр, ә үзегезне онытасызмы, сез бит китапны, Коръәнне укыйсыз дип әйтелә, бу инде, әлбәттә, гыйлем ияләре турында. Һәм инде бу дин гыйлемләре, дин гыйлемләрендә дә чын галимләр алар арасында бик әз. Һәм инде безнең вакытларыбызда, безнең, дип әйтик инде, көннәребездә фәтвәләр бирергә һәрбер хәзрәт ашыга. Ләкин инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм фәтва бирү турында шулай ук үзенең тормыш вакытында кисәтеп әйткән, кем белеме булмаган көенчә фәтва бирә, шул сәбәпле кылынган гөнаһ фәтва бирүчегә төшә дип әйтелгән. Берничә ел мәдрәсәдә укыйлар һәм инде фәтвәләр бирергә тырышалар. Бусы дөрес түгел, бусы ялган, бусы надан, бусы кяфер, бусы тегесе, бусы бусы дия башлыйлар. Төрле-төрле кешеләргә асымта аса башлыйлар. Бу, әлбәттә, дөрес түгел һәм инде сәхабәләрнең тормышларына карасак, Аларга сорау белән килгәннәр, алар ул сорауларны, сорауларга җавап бирмәгәннәр, башка сәхабәләргә җибәргәннәр, тегесеннән барып сора, мин белмим бу мәсьәләне, тегесеннән барып сора дип, шулай итеп бер-берсенә инде сәхабәләр йөреткәннәр һәм күп очракта мин белмим дигән сорау алардан ишетергә мөмкин булган. Бүгенге көндә, әлбәттә, бу эштә без инде бөтенебез алда, бераз инде, әлхәмдүлилләһ, динне эстәсәк, без инде фәтвәләр бирергә ашыгабыз, бу инде бик дөрес юл түгел. Һәм инде шулай ук пәйгамбәребез, алейһиссәләтү вәссәлам, шулай ук бер хәдистә шулай дип әйткән, Чынлыкта Аллаһ белемне үзенең колларын белемсез калдыру белән аңлый. Алмый, бәлки ул белем ияләрен алу белән белемен ала һәм белемгә ия булучыларның берсе дә калмагач, кешеләр үзләренә җитәкче итеп наданнарны сайлап куячаклар. Ә алар исә бирелгән сорауларга белер-белмәс рәвештә җаваплар бирәчәкләр, нәтиҗәдә үзләре дә туры юлдан тайпылачаклар, башкаларны да туры юлдан Яздырачаклар, дип әйтә пәйгамбәребез аләйһиссәләтү вәссәлам. Шул юнәлештә мин сезне, туганнар, барчагызны инде, әлхәмдүлилләһ, безнең менә бу Ярдәм мәчетебездә дә, Ярдәм комплексында да шулай ук инде гыйлем алу вакытлары килә. Шулай ук инде беренче сентябрьдән алып без инде дәресләрне, иншалла, башлыйбыз. Дәресләр ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен булыр. Һәм инде бүгенге көндә җыелыш сәгать икедә булачак. Ул җыелышта инде, әлбәттә, мөгаллимләр һәм инде шулай ук шәкертләр җыелып, ошбу җыелышта без инде уку планнарын төзиячәкбез. Шуңа күрә инде һәрберегезне көтеп калабыз, сәгать икедә булачак бүген. Һәм инде, әгәр дә ки инде бүгенге көнгә килеп өлгермәсәгез, башка көннәрне барчагызны Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен гыйлемне эстәү дәресләрдә сезне барчагызны көтеп калабыз. Бәрәкаллаһу ли вә ләнә фил Куръанил газим, вә нәфәгъна бил аятил вә зикрил хаким, астагъфируллаһ ли вә ләкүм вә лисаирил җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн, иннәһу һуәл гафурур рахим, әл-җәвадул кәрим, әс-сәмиул алим.